Xayrlı kün дип дәвам итәбез без үзебезнең марафоныбызны һәм сезгә киләсе кунакларыбызны тәкъдим итәбез. Ул да булса шоу-биз тапшыруы алып баручысы популяр җырчы Иркә һәм аның уртанчы кызы Әминә. Исәнмесез? Исәнмесез. Апага привет әйт, кызым. Привет. Әле Әле эфир дәвамында ачылып китәреме? Иркә яшерен батырын түгел бит инде. Мишәр диләр, усал диләр. Әмма идә син нинди әни һәм нинди тормыш иптәше шул хакта сөйләле. Идә бик теге усаллыкны күрсәтеп бетереп булмый, нигәдер. Мин идә йомшагырак балалар белән, алар белән теге әзгенә усалрак инде әтиләре. Әтиләреннән күбрәк куркалар дип әйтсәм дә була. Нишләптер менә бик ошасы килмәй. Алай икән. Бу шоу бизнесның кырысын ясында бәлки кырыс булып туеп, идә син бүтән йомшак. Бәлки шулайдыр. Әнидер. Бәлки. Тагын бер четерекле момент бар бит инде менә син 3 бала. Әнисе Иркә, өлкән кызың Айсылу инде синең үсеп киләме? Һәм син кияүгә чыкканда, Артур белән танышканда инде Айсылу кыз бала иде. Һәм ничек менә син төзедең алар арасындагы мөнәсәбәтләрне? Катлаулы булдымы? Һәм гомумән баланың үсмер чагында бит әле аның әни белән дә мөнәсәбәтләре авыр. Ә монда гомумән яңа кеше белән ничек таныштырдың? Һәм менә бәләкәй генә киңәш Иркәдән. Ул вакытта теге әле переходный возраст дип әйтимме? Ул хәлләр башланмаган иде. Хәзер күпкә авыррак миңа инде, чөнки һәрбер бала бу периодны, бу юлны үтә, һәм шулай ук ата-аналарга теге сабырлык кирәк. Анда инде бик зур психолог булырга кирәк балалар белән уртак тел табар өчен. Пока Аллага шөкер, әкренләп безнең барысы да әйбәт. Артур белән Айсылның арасындагы мөнәсәбәтләр беренче көннән үк әйбәт булды. Шулай ук дәвам итә. Без идә эш зур кеше һәм безнең эшебезгә 2 бала, шулай итеп шундый атмосфера безнең һәрвакыт. Иркә менә синең кызларыңның исемнәре берсеннән-берсе матуррак. Айсылу, Әминә, Сөембикә. Кемнәр сайлады әлеге исемнәрне? Һәм соңгысының исеменә әле тагын бер кат тукталасы килә. Беренчесен инде Айсылуны мин үзем сайладым. Икенчесен шулай ук үзем дип әйтсәм дә була инде. Без ничек сөйләшкән, әгәр малай булса Артур үзе исем куша, кыз булса мин дип. Безнең кыз булгач инде Әминәгә инде мин үзем Әминә дип исем куштым. Өченчесендә инде беркем бернинди сүз сорап та тормады. Артур үзе уйлады һәм үзе кушты Сөембикә дигән исемне, үз теләге белән. Сөембикә дип Артур үзе. Менә Сөембикә бит инде без беләбез безнең тарих битләреннән ул бит инде Ханбикә исеме бик катлаулы исем әйме һәм үз өстенә ниндер таләпләр ала торган исем, җаваплылык ала торган исем. Курыкмадыгызмы әлеге исемне сайлаганда? Укыдык та инде, уйландык та. Юк инде нәрсәсеннән куркырга инде аның. Сөембикә дигән бик күп кенә ханымнарны беләм, кешеләрне беләм. Теге күз алдына килә бит инде танышың берәр кеше. Барысы да ошаган кешеләр. Барысы да миңа ошаган кешеләр. Ошамаган булса да, ышанарда гына тормый бит инде, ничек тәрбиялисең баланы. Бала инде тормышта үсә, инде тәрбия алып үсә. Шунардан бөтен нәрсә тора торгандыр дим. Сөембикә исеме инде миңа бик ошады. Һәм Сөембикә белән бәйле традиция да бар бит әле сезнең гаиләдә, сөйләп китәле. Инде biz Сөембикәгә 1 яшь булганда, мәсәлән, туган көн сайын Сөембикә манарасы янына барып фотога төшерергә дип шундый план корып куйдык киләчәккә. Үзенә күрә бер бәләкәй бәйрәм ул көне оешачак сезнең гаиләдә. Иркә, тагын ниндер традициялар бармы сезнең гаиләдә? Традициялар инде ул инде әйткәнемчә, шул ук яңа елда каз пешерү, бәйрәмнәр сайын туганнар, әти-әниләр янына кайту, беренче майның башында һәр вакыт сарык сую. Менә шуның ничә традициялар бар инде. Менә Иркә, син үзең дә бит әле ишле гаиләдә тәрбияләнгән кыз бала, әмма синең бит әле 3 абыең бар. Һәм менә бармы ниндидер традициялар сезнең гаиләдә әти-әниләрегез сезгә сеңдергән, ниндидер ярыйлар, ярамыйлар һәм үзеңнең балаларыңны тәрбияләгәндә син аларны искә аласыңмы? Һәр вакыт минем әти әйтә иде. Менә шул гына ничек шул халыкның истә калган 2 бармак арасына ит үсми,
туганны белеп яшәргә тиеш. Аннан соң ачуланышсагыз да, син көтүче булсаң да, кыз баланың капкасы төбеннән үтеп киткәндә чыбыркыңны шартлатып булса да үтәргә кирәк. Кыз баланың гаиләдә ират кешеләр беренче шалтыратып яисә анда килепме хәлен белергә тиешләр күбрәк мин түгел, мәсәлән, минем абыйлар дип әйтим инде. Менә шундыйрак тәрбиядә безне үстерде. Сакланамысың, абыйлар хәлне белеп торамы? Саклана, һәрвакыт белеп торалар. Аларның да башларына кереп сеңеп калган инде. Сеңлем хәлләрең ничек дип. Терәкләрен тоеп яшисең абыйларыңның. Менә иркә бәләкәй вакыттан яки үсмер чактан калган ниндидер дәрес бармы? Син гомер буена истә калган һәм менә булай эшләргә ярамаячак дигән. Һәм балаларга да менә искәртеп үткән. Ата-анага каршы сөйләмәскә дигән сүзләр инде һәрвакыт башта калды. Хәзер генә башка килми инде ул. Бик күп авылда үскәч, бик күп әйберләргә өйрәттеләр бит инде авыл кызы буларак. Мәсәлән, кызларымны инде минем ничек иттереп, әним ничек итеп тәрбияләде, шулайрак тәрбияләргә тырышам. Мәсәлән, ират кеше инде кухняда эшләп бирергә тиеш түгел, хатын-кыз. Аннан соң кунаклар килгәндә бездә менә шулай бөтен кеше төзелешеп утыра, ашарга. Аннан соң иң соңыннан гына хатын-кыз утырса утыра, утырмаса юк инде. Менә шундыйрак инде. Гаиләдә иң беренче чиратта иратның кадерен белеп, ират беренче урында булырга тиеш дигән. Менә син үзең артист кеше булгач, ират беренче урында булырга тиеш дип тә эштә бит инде психологик момент бар. Булар икесе бәрелешмиме? Бар, бездә генә заманчарак гаилә дип әйтсәм дә була. Тик куркып та куям кай вакыт, әни белән әти биргән тәрбияне балаларыма биреп бетерер микәнмен дип инде, чөнки әни белән әтинең тәрбиясе минем өчен иң дөрес тәрбия. Хәзер балалар да үткенрәк, башка төрлерәк. Кухняларга инде барыбер артурга да чыгарга туры килә. Аның тәмле пешергән ашларында ашыйбыз, чөнки без гастрольләрдә. Аннан соң, минлек, йылдыз булып, теге җырчы булып йөрү сәхнәдә бөтен кеше сиңа гына карый дигән сүз битне шулай дип битнесез менә. Шунда сорау бирергә теләдең эмилегә. Ул әйберләр бөтенесе онтыла, чөнки күктән җиргә төшәм, өйгә кайтуга, чөнки ирем бар, сразу шулык моментта җиргә төшереп куя. Кайттыңмы син? Булдымы? Кайттыңмы эштән? Син хәзер иркә түгел. Син хәзер минем хатыным дип. Безнең китаплар бик зур кызыксыну уятты әле. Әйе, китаплар без яратабыз. Алабыз, сатып, укыйбыз, балаларга китапны. Нинди китаплар укыйсың менә иркә, син татарча укырга яратуың турында? Менә бу китап безнең өйдә бар. Без китап кибетенә барабыз да төрлесен алып кайтабыз. Кайсы күңелгә ята? Кайсысы балага ошый. Тышы ошыймы, ишеме, кызык иттереп хәзер татар китаплары бар. Шул хәле кызык, шул хәле матур шигырьләр белән, кызык хикәяләр белән, әкиятләр белән. Ярар кызым, хәзергәме? Безнең өйдә менә компьютер дигән нәрсә юк. Кабызмыз балаларга. Без беренде планшет та бирмибез, телефон да бирмибез. Айсылында монардан 1 сәгать утырса утыра, шуннан соң кырыс әйтәбез компьютерда. Диге эшемне. Хорошо, бар кызым, бер. Утырып карасын инде. Утырып карасын инде. Шуңа күрә безнең менә өйдә шундый хәл бар, компьютерлар, мультиклар, шундый әйберләр теге кеше бит инде эшемне эшлим әле дип телефон тоттыра, уеннар, андай нәрсә бездә юк. Авыр, әлбәттә, теге соң ничек җитешәсең алайса? Сүздә юк, җиңел дип менә монда хәзер масаеп мактанып утыра алмыйм. Әнием булыша, бик нык әнием булыша. Әнием булмаса, үземнең әнием инде бик авыр булыр иде. Концертларыма да кирергә тырышам, монда сезгә дә килергә тырышам, башка җиргә дә барырга тырышам. Ирде дә карарга кирәк, бөтенесен өлгерергә кирәк, җиңел түгел. Ләкин тырышкан чиракта бу бит инде зур бәхет. Мин бит моның турында ничә еллар буена хыялландым, шуңа күрә хәзер инде зарланып утырып булмый бит. Бәхет ичендә булар. Әйе, әлбәттә. Иркә, син әле әни генә түгел, бала дайма. Син менә ничек уйлыйсың, син әниеңә нинди бала икән? Biz birgina kız. Bik kütüp algan değil mi? Üç abay arasında bik kütüp alıp nihayet mene kız bala dip biz karası kıbık saklap üstürgen kızı bitin sen birden bir anneğinin nişik dip öylesek? Nigine bulmasın, ona kişiye kız bala
якынрактыр инде ул. Синеке кызым, синеке. Минде бер генә кыз булгач, бик озак көтеп алгач, безнең бөтен серләребез дә уртак, зарларыбыз да уртак безнең. Минде бөтен авыр әйберләрне сөйләмәскә тырышам инде ана кешегә. Без бер-беребездән башка күз алдына китерә алмыйбыз. Әниемнән дә якын кешем юк дөньяда. Шул хәтлек булыша да, шул хәтлек аңлый ул мине, күз карашымнан аңлый. Бер кайчан да үзенә авыр булса да, авырса да, ул бер кайчан да юк дип әйткәне юк. Һәр вакыт миңа ярдәмгә килергә әзер. Әниемә дә тимәде, рәхмәт инде. Менә Иркә хәзер гаиләгә әйләнеп кайтсак, син өченче кызың Сөембикәне бит инде Артур белән бергә дөньяга китергәнегезне беләбез. Бу партнерские роды дип атала инде безнең илдә бит инде. Һәм чит илләрдә бу шактый традицион хәл булса да, безнең илдә ничектер әле халык күнегеп бетмәде. Менә син ике кызыңны үзең таптың, үзең генә таптың дип әйтергә кирәк. Һәм өченчесен тормыш иптәшең ярдәм итте. Менә бу сорау күп хатын кызны кызыксындырадыр. Ничек уйлыйсың, ир кеше булырга тиешме бала табу моментында хатын кызның, әллә кирәкмиме? Әллә бу табигать һәм табиблар синең үз эшең генәме? Икенче бала белән Әминә белән йөкле вакытта нигәдер врачлар кирәк түгел. Ирең әле синнән әзрәк яшьрәк тә психикасын бозырга мөмкинсең дип әйтеп ничектер мине кире кайтардылар бу уйларымнан, фикерләремнән. Аннан соң инде өченче балага узгач, без инде беренче көннән үк белдек бергә булачагыбызны. Нәрсә әйтәсем килә? Кемнәр шикләнәләр? Белмим, бәлки минем ирем шундыйдыр. Миңа 1000 тапкырга җиңелрәк булды бәбиемне дөньяга китерергә. Өченчесен ирем белән, чөнки ул инде шул хәлек моральында булыша дип әйтәм. Ул инде массажлар да ясап торды, тәмле әйберләр дә китереп торды. Аннан соң әле бит Нитра бала дөньяга килгәч тә аның кулына тоттыралар. Ул минем өчен бәйрәм булды, ниндидер авыртулар, ниндидер теге авыр бәби табу кебек истә калмады, ниндидер зур бәйрәм булып истә калды. Димәк, син безнең телевизор караучы хатын кызларга киңәш итәсең? Ни өчен киңәш итәм? Әле без бу өченче бала белән дә шикләнеп йөрдек. Булат Бәйрәмов белән күрештек тә, Артур белән бергә барасыздыр бит инде ди. Мин әйтәм, белем шул шикләнеп торабыз әле. Шикләнә күрмәгез, бергә барыгыз. Шул хәлек җиңел дип. Күпкә булышасың, тегеләй булай дип менә шайтырып, Булат әле безгә этәргеч булып булды дип әйтә. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле булачак әниләр дип әйтәм, гомумән баланы дөньяга китерү ул хатын-кыз эше генә дигән фикердән инде кайтырга вакыттыр һәм сез дә үзегезнең балагызның дөньяга ничек туган беренче авазын ничек салганын ишетәсегез килсә, сез дә барып карый аласыз. Ләкин моңа әзер булырга кирәк иде. Укырга кирәк, нәрсәдер өйрәнергә кирәк. Аңлашылды. Менә Иркә тагын шундый традицион сорау бит инде, син җырлагачтан өйдә балалар да җырлыйдыр, гомумән аларның киләчәген инде син күз алдына китерәсең, хыяллары нәрсә белән бәйле балаларның? Бик теләгем юк. Җырчы булуларын тик үземә сүз бирдем. Әгәр балаларының берәрсе сәнгать өлкәсенә кирип китә икән, җырлыйсы килә икән, үз теләге белән бик нык теле икән, кем генә идән юучы булсалар да, сүз бирдек Артур белән икебез бер-беребезгә бер кайчан да балага каршы килмәячәкбез. Тик әлбәттә инде начар юллардан борырбыз без, матуррак теге дөресрәк юлларга, тик ниндидер профессия сайлауга килгәндә басым ясамаячакбыз, юк. Теләге бар икән, бәлки монысыннан булыр да менә характер минекен ашаган бит. Әминә инде бөтен уенчыкларга күз салып, бөтен китапларга күз салып, бөтен әбигә, әтигә бөтенсенә дә шалтыратып чыкты. Әйдәгез, Әминәнең сабырлыгы, түземлеге беткәнче без Әминәгә менә шушы бүләкне тапшырыйк. Әминә әйдә утырып, нәсиңә монда бик күп китаплар, безнең спонсорыбыз Татарстан китап нәшриятыннан һәм Тылсымлы куллар журналыннан. Рәхмәт әйт, кызым, рәхмәт. Бүләк кем бирде сиңа, кызым, бүләкне? Апаның исеме ничек? Лилия апа. Рәхәтләнеп бука, Ирән. Рәхмәт әйт, кызым, апага рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә бүләгегез өчен. Бүгенге марафонда катнашып, без дә сезгә кичкенә генә бүләк алып килдек кызым белән бергәләп сайлап. Менә бу сәпитне.
Әйе, әлеге велосипед һәм бүгенге көн дәвамында кергән СМСлардан кергән һәм безнең счетка җибәрелгән барлык акчаларны, хөрмәтле тамашачылар, без НАС хәйрия фондына җибәрербез. Һәм менә иркә бүгенге көннең инде безнең бәләкәй генә традициясе булып китте. Ул да булса 34-34 кыска номерына БФ буенда благотворительный фонд дигәнне аңлатаймы? НАС сүзе белән башлап Ничек 34? 34-34 кыска номерына БФ НАС сүзен язабыз. Һәм үзегезнең күпме акча күчерергә әзер булган сумманы язабыз. Һәм җибәрәбез. Сезгә җавап СМС килә һәм җавапта сез шулай ук СМСны юлладым дигән җавап СМС җибәрергә тиешсез. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле кунаклар. Рәхмәт Әминә, сиңа килгәнең өчен. Без сине күрергә бик шат идек. Иркә кызларыңны тигезлектә, мул тормышта сәламәт булып үстерергә насыйп булсын. Һәм балаларың сиңа бары тик бәхет кенә китерсен дигән теләктә. Без сезнең гаилә белән саубуллашабыз. Рәхмәт, сау булыгыз. Ул арада әйдәгез дуслар, мультфильм карап алыйк. Тылсымлы куллар журналы сабыйларны фантазия иленә чакыра. Язылу почта бүлекчәләрендә.